Паулдан Коринтлілерге бірінші хат. 13-ші бүлік. Шын мәхәббәт. Кешеләр һәм фәрештәләр телендә сөйләп торып та, миндә мәхәббәт юк икән, мин яңгыравык бакыр яки шыңлавык тәлинкә кебек кенә булыр идем. Пәйгамбәрлек итү сәләтем булса да, барлык серләрне һәм һәр төрле гыйлемне белсәм дә, таулар күчерерлек иманым булса да, әгәр мәхәббәтем юк икән, берни булмас идем. Бөтен мөлкәтемне өләшеп, тәнемне яндырырга тапшырсам да, мәхәббәтем юк икән, миңа моннан бер нинди дә файда булмас иде. Мәхәббәт түземле, шәфкатьле, көнләшми, мактанмый, тәкәбберләнми, дорфа түгел, үз файдасын эзләми, ярсымый, яман эшләрне истә тотмый. Мәхәббәт ялганга сөенмей, хакыйкатькә шатлана. Ул барысына да түзә, бар нәрсәгә ышана, һәр нәрсәгә өметләнә һәм барысына сабыр итә. Мәхәббәт бер кайчан да бетмәс. Пәйгамбәрлек итүләр дә тукталыр, телләр дә тынар, белем дә юкка чыгар. Безнең белемебез дә, пәйгамбәрлек итүебез дә өлешчә генә бит. Камиллек килгәч, өлешчә булганнар югалачак. Мин бала чагында балаларча сөйләдем, балаларча уйладым, балаларча фикер йөрттем. Инде үсеп җиткәч, бала вакыттагы эшләрне ташладым. Без хәзер тынык көзгедәге чагылудай анык күрмибез. Ул вакытта исә турыдан-туры 100% күрәчәкбез. Хәзер белемем өлешчә генә. Ул вакытта исә Аллаһы мине ничек тулы белсә, мин дә шулай тулы белермен. Менә мәңге булачак өч нәрсә: иман, өмет һәм мәхәббәт. Мәхәббәт аларның иң биеге,